Кайбыш районы узган елгы социаль-икътисади үсеш йомгаклары нәтиҗәләре буенча республика күләмендә 45-нче урыннан 15-нче урынга күтәрелде. Мондый уңышка ничек ирешкәннәр? Мөршидә Җихан репортажында. 45-нче урыннан 15-кә күтәрелү район җитәкчелеге тарафынан алып барылган максатчан эш нәтиҗәсе. Төгәлрәк әйтсәк, эшсезлекне киметү, яңа инвестицияләр җәлеп итү хисабына Кайбыш районы оешканнан бирле беренче тапкыр алдынгылар рәтендә. Бу хакта районның совет утырышында катнашкан Юрий Камалтинов та искәртте. Район живет активной жизнью. Район гел үсештә. Яңа инвесторлар җәлеп итү буенча зур эш башкарылган. Җирле хакимияттә район халкы өчен уңайлы шартлар тудыруга һәр даим мөмкинлекләр эзли. Аларның еллык күрсәткечләре арту бер туктаусыз эшчәнлекне дәлилли. Бер туктаусыз эшчәнлек дигәндә авыл хуҗалыгы тармагындагы тынгысыз, ялсыз эш күздә тотыла. Нәкъ менә шушы тармакны яңа инвесторлар Август Кайбыш җәмгыяте җәелдерә. Шулай ук тулаем күрсәткечләренә М12 трассасының район аша узуы да уңай тәэсир итә. Район башлыгы Альберт Рәхмәтуллин еллык үсеш нәтиҗәләренә анализ ясаганда Кайбыш халкының сәламәтлеген кайгыртуга аерым игътибар бирелүе турында да сөйләде. Барлығы 2756 кіші диспансеризация узды, ол планның 72% тәшкил етті. Профилактик медицина тикшеруләрендә 579 кеше узды, бұл планның 90% тәшкил итә. Шулай ук Кайбыш районында мобилизацияләнүчеләргә гуманитар ярдәм акцияләре оештыралар, гаиләләренә ярдәм күрсәтелә. Иске Тәрбит авылындагы урамга Украинадагы махсус операция барышында һәлак булган Алмаз Батанов исеме бирелгән. Совет утырышларында бик күп районнарның иң начар күрсәткече туучыларның үлүчеләрдән ким булуы. Кайбыш районында да бу мәсьәлә кискен. Димәк, демография проблемасын кичекмәстән хәл итәргә кирәк дигән сүз. Мөршидә Җихан Кайбыш районы хакимиятенең матбугат хезмәте ярдәме белән Татарстан яңалыклары өчен.